әле киту вакыты өчен түгел ул. Ул чөнки минем икенче җиргә күченергә, икенче бүлмәгә күченәсе килә иде. Ләкин шул кызык булып чыкты. Бүген мин беләм, миңа китәргә вакыт җитә икән. Иң начар әйбер була инде китү. Ансат дип атала торган иде. Белмим, бик күңелсез була китсәм. Үзем утырган киптем. Бу чөнки минем Катарда соңгы көннәр булса, мин Аль-Ансар дигән кибеттә һәм шунда карыйм. Бәгеш карыйм. Ышанмыйсың гына. Әле вакыт күп чынлап та. Миңа әйттеләр генә, син китәчәксең дип. Нишләп мин борчылам, чөнки белмим. Барыбер кайтачакмындыр монда. Чөнки монда тапсаң әйбәт ул. Яшәү әйбәт, шунысы гына. Бу эш бик ничә миңа әзрәк әйбер дә булды бу. Яхшы булып та китте. Бу шулай яртыча мине эштән ярар. Син кит, чөнки минем тазалыгым бик яхшы түгел, сәламәтлегем. Шуңа күрә кит диделәр, алар борчылып инде. Шулай, борчылып, үзләре өчен дә борчылып инде. Ләкин барыбер борчылып минем өчен кит диделәр. Шуңа күрә бәлки үзем кайтырмын икенче тапкыр. Белмим, иншалла. Белмим, Алла боерса. Бүген куркыныч шуңа күрә. Шуңа күрә китәсе килми. Чөнки монда минем туганнар яши. Китәргә инде. Менә эшләде. Хәзер мин кич кенә йөрим. Кибеткә кадәр, чөнки минем кэш юк. Миңа карта алмыйлар безнең җирдә, безнең кибеттә. Шундай анекдот бар монда. Шундай кызык әйбер. Эшләми дип баебылар. Чынлап алар эшли, теге зак эшли кайбер җирләрдә. Шуңа күрә басасың, ал эшләми кебек. Барыбер сагыначаксың бу җирләрне дә. Кич. Оп. Хәзер бу җирләрдә мондый вайб. Миңа күбрәк эшли бу җир. Тегесе бик матур түгел иде. Ох, стопорда минем өчен. Мәсәле белесез, тагын киттем кайсыдыр җиргә. Бу тапкыр мин отельдә 30 көнгә. Ябай, бу мондый. Шугына әйберләрне былай гына куеп торам гына. Әле бар нәрсәмне вилладан алып китмәгән идем. Шул. Stay tuned. Мин әле күп яздырырмын. Ләкин эш күп булачак. Миңа укырга кирәк. Яңа эш табарга. Чынлап та күбрәк позитив кирәктер тормышта. Чөнки укырга кирәк, эш табарга. Булды. Куркыныч булырга тиеш түгел. Мин бар нәрсә минем өчен, дуслар. Мин карта алган идем бу баслар өчен. Шуңа күрә мин монда. Мин шәрбтә. Бигрәк матур булган. Дохада көн. Шуңа күрә төшердем. Бүген мондый вайбта. Либана алдым вот. Ләкин җиркеннән кысты булдылар күбиттер. Ләкин минем иң кызгайган пешенеләр түгел, бу Швейцариялардан. Кыскан барын ләкин әлдә ошыктан мен әлдә торган. Шик. Хәер ашарга барам һәм институтка барам. Комтия дигән әйбер курс алам. Синем тәмам моның турында уйлаган идем, әйтергә. Раз менә бу автобусның тукталышы инде. Менә бик топта шундый булса. Ярар йөреп алдым. Ярар мин күләгәнне таптым. Син аларсың үзеңдә. Ул ниндидер медицина әйбер икән.
Bunda stüdyen bulur rahat indi. Çok güzel. Bek güzel. Görünüşüp men aytam, men ağır çünkü men otelde yaşaгач, menin bit pişir bulmay. Әлеге вакытта. Шуңа күрә кафега да барып булмаячак. Менә шундай әйбердә. Нәрсәдер алсаң гына теге интернеттан. Шул. Һәм шул library минем янымда инде хәзер. Әнә мин тегендә, ул library каядыр тегендә 30 минут инде барырлык. Ләкин 30 минут күпме инде ул. Булай рәхәтләнеп барасың гына. Әле кыш февраль һәм кыяшлар кыздыра. Капец. Әзрәк күләгәдә басып торырга әле. Алсам мин кызам. Мин пешәм. Бакырыз команда басып тора. Кем уланда? Кнопкага бастың. Һәм киреп торасың. О, әнә. Күренә безнең җиребез. Seviyor muyum? Çok seviyor muyum? Çalışmak seviyor muyum? Kazanın teginde nesedir var? Gider işsiz tırmaş kıvık. Sen varken sen anlarsın özünde. Aralı gözüme, minde karım gözüne. Yarar hayattan litre başlıyoruz. Yarar iş saatleri özgergeç. Biz vlogni hazır kibitke бара торган була. Миңа ашамлык караларга кирәк. Бер нәрсә ашарга. Я мин тукланмыйча бетәм. Рамадан тота башлыйм. Хәзер Рамадан ай шуңа күрә миңа ашарга ярамый. Кайдадыр булса. Шуңа күрә авыр. Идәгән ашый аласың. Карагыз инде Люсел күренә. Ләкин мен институтка инде җибәрдем. Курсларны алдым инде мин. Кыйбат тора. Ләкин ярар. Тагын нәрсә? Google'дан бәлки нәрсәдер укырмын. Курсера дигән әйбер бар. Ләкин ул subscription белән сертификатларны алыр өчен. Тагын кайдыр барам. Шы янын тегендәге бина. Индидер кызык архитектурасы. Бу отель мен торган. Менә бу җир кызык, анда ташлар гына. Шундый памятник. Кыяш кыздыра. Сез аңлай алмыйсыз нинди кыздыра торган кыяш. Әле кыш инде. Минем барасы шундый күңелсезлек, чөнки мин отельдә утырам, эшләргә җибәрәм application-ны, CV-ны инде. Һәм язмагачлар миңа теге белмәгәч нәрсә эшләргә, шуңа күрә минем әзрәк күңелем бераз начар. Шуңа күрә library-га чыгам, тырышам нәрсәдер эшләргә үзем турында. Ярар күрешербез кибеттә. Мин буларны ромашкалар дип уйладым. Ромашкалар, бәхет чәчәге. Менә бу бина Maps буенча Carter Foundation дип атала. Кызык, әнә. Анда менә бу зәйнемдә конференция центр. Анда map бар. Анда бу парк ахрысы. Бәкене барыбыз шунда. Монсы белмәмсә, Минаретейн. Бәлки мәчет кебек әйбердер. Әр барып килербез бер көнне. Бу әйбернең шихның ие. Һәм конвеншн центры ие. Кайсының ие булып чыга? Теге якларда. Минде library-ны күрсәткәнем бар инде, ләкин мен барыбер тагын шунда барам. Өйрәнешәкмен, бер китап укыячакмын программирование белән. Бәлки видеоны монтаж ясармын, белмим. Бәлки бүген өйрәнермен күбрәк. Килеп тә җиттек.
Ушул багайын. Карагыз тигинде спорт сити көрүнө. Тиги аталысызмы? Binаны. Булар эшлемей. Рамадан багаж. Эшлемескә тиешләр. Biraz мындай вайбларда. Яшелчәләр, үләннәр. Үзебез әйбердә нәрсәдә инде ул? Шүлдә. Әйе. Карагыз 28 реалга нәрсәләр алдым. Монда әйбер теге wrapper. Выглядит рано европейский, лаваш кебек. Анасын сыр 5 реал. 2 лапша. Сосискалар. Sausage. Күрәсез, алар. Шоколадангаларны әйберсез. Таң әйбер ул мин алдым. Сардиналарны. Итләрне юам. Лоу критизм. Min cringe. Min шундай cringe. Карагыз инде алтын әйберләр. Сәрин утлар. Әле тегендә итәсидем Вестбек күренә. Карагыз инде биекләр алар. Карагыз сез моңа. Бас yazılan. Şulay. Çünkü mesela benim әни tutar. Аңа сәлам. Менә шул минем бераз ел исыгына килә. Теге мин андый кеше түгел кем ирен ала, теге үзе ниндидер яңа әйберләрне теге китапларда укып, 100 сәгать иренү теге беләсезме видеоларны мин һәр тамамы TikTok'та укыячакмын. Мин үземнең эшчәнлекне бетергәнче. Һаманда шулайса укыйлар, юк мин эшләй алмыйм. Миңа берәр кеше суып тора кирәк булай. Эшлә. Безнең вайбларыбыз мондай. Күбет. Так, монда үзгәргән икән. 9-дан 3:30-га кадәр. Монда әйбер Зебра шундай зур. Монысы конвеншн центр. Ничәп мин тотмыйм, чөнки мине авыртам, минем казан авыртулары, ашказан авыртулары бар. Шуңа күрә мин тота алмыйм андый әйберләрне. LA'да кебек синме? Бу белмәйм, бу ниндидер йортлар, биналар. Нәрсә биналар икән белмәйм. Тана сәйтеп булган инде шул. Укыячакмын, заявкалар эшкә бирәчәкмен. Тагын нәрсә әйтеп булган. Шул гына. Шишәрем ничектер пычрак кебек минем бүген. Бу Education City дип атала бу җир. Шуның белән кызык. Минем отельнең дә исеме шундый Premier Inn Education City дигән атап атала. Һәм монда бар нәрсәләр. Бу конвенциялар, тегендә библиотекалар, тегендә университет. Шуңа күрә шундый җирдә торасың. Һәм кызык. Бу монда куркыныч. Китәм. Нәрсә күрсәтеп була икән сезгә? Менә бу паркинг икән. Что кадәр зур бина, ул паркинг. Ана KNC Qatar National Conference нәрсәдер шундый әйбер. Барабыз. Кыргыздан нинди җирләр бар монда?
Anda kişiler de köp. Anda bir kişi yok idi, parkta kişiler köp. Indiler vibe jir. Bunda vibe var. Bilmiyorum, siz bunda okuya alır idiniz mi? Men oylayam, men yok. Benim ballarım gitmeseydi. Bunda qaysidir Melon deb atalgan, qaysidir Texas bunda universitet. Men kişi parası parkka bardım. Kişi barmadım çünkü o yopiq edi. Men nechikdir qo'rqinish. 24 kashida ishlaydi, u baribir parklar bor sizda, lekin anda kortlar bor. Alari uzoq ishlamagach, balki park yopila, bilmayman, kim biladi. Mantur shunday. Hozir kish. Ko'zimga, menda qarim ko'zingga. Yarar, biz hozir qoyadir menamanda. Ham biz bora olamiz. Bu yoqlarga. Ko'rsangiz. Ko'rasizmi? Bu park. Bu park bo'yim. Shoy turish. Park bo'lmasa qiziq bo'lar. Men chiqdim uramga, chunki uramda balki aybetrek ishlar bo'lar. Ida hamon yiqilsig'ina kela. Ham men park izlayman. Yaqinda park. Hozir tabarbiz. Shunday motorg'ana firmalar, kibitlar, fermerlar sotadigan narsalar. Lekin u yopiq edi. Garib motor ekan bu. Men bu yer narsa ekan. Qiziq. Sen o'zingda qoralik ko'zimga, menda qorim ko'zingga. Ana tagында yaraqroq futbol o'yinlari. Biz ulaşıram. Şabu yerlere akırsam. Anın sağ olsun. Hamında kichkinagina park. Tramvay. Kırgızın diz burayı var. Meselergen avlu bitirmedi. İyi. Var холодильник doldu. Lekin o'qib oldim, shunisi da aybat endi. Men shu yerda o'tiraman. Men o'yladim, kelis ham xash narsa ekan, lekin baribir mana bu prosesni qachon sen yashirtasan, qachon sen yashirasan bir aybidan ikkinchi aybirga, unisi og'irroq hali. Bilmayman, hozir cringe bo'laydi. Bo'laydi turgan. Zo'r kitob bu. Aytamiz, advanced. Bu o'rab ekan. Chunki unda Comtia'ning advanced security'si. Ничего скоростной косметический. Çünkü dolar aslında. Kırpıdan korktum. Beni yaratamaz sine tutarsan. Gitsem de barıp gitmeyelim diyorum. Bunda kokusular, temizlikler, kim geçimde meyveler, kutuğunlar. Kıyırlar, şenyalar, ne var bittim de deryadan.
şu. Tamam mesela. Benim kартинка hatırlıyorsunuz mu? Şimdi iPad. Hem de Татарстан flagı. Yine daha gittim kayalar. Kırmızı sanırım. Yeni kursettim bu. Yine bu ben bunu kaçıram. Çünkü bu ne yapıyorum? Австриядан ежде поэтому Кыргыз. Bunlar. Efendim ноутбук. Мындай кейлем kullanıyorum. Şöyle bu uzun isteyen lekin men yani tutmayman. Tanışlar kızık var. Bayan temizlemeden özlükler dışarı atalım. Ama sizin İngilizce yapıyorum. Bir de istoriyası benim romandan. Hem şundan şol. Көрсінші мен мындай қоймана. Lekin bir күні жынға барабыз. Мында түшірмен бір нәрсе. Сол. Онысы менің кроват, lekin ең қызғай бірі. Бұл мынау. Мен бұлышы. Tamam mesela. Ne şu? Ben bir neyse işlemedim bugün. Şunun bilen bitti. Rahmet karavan için. Vibe barış. Vibe. Biliyorsun da kıyar siz anlıyorsunuz. Sanskrit varsız bulmayın. Lan niye şuna kadar kuvvetliler? Ne kadar çımıranlar bir de sığmayın. Bir kadar eydir benim. Hazır metro arkalı baram. Maşinalar to'xtamasin deb. Anlıyorsunuz endi. Bir yoqdan kelem, hem ikkinchi yoqdan chiqam. Men 68 edim. Jineylar bilan. Bacon. Şunu bilmem. Yüzünden korkan. Итегіз біріне сіз жасап қарайбыз. Қалай ғана. Тырышам ендідір аспектларда енді өзіме ендідір хабитлар жасатырға. Көресіз мен мұнда жиыстырмаған біраз. Әлі тиктоктарға көрген едім, шындай қызғай біріне бір бабай. Тум. Hem efektler yası. Uzun videonun şunda koya. Şunda kızıl hilarious. Ne zaman da bilim parkta hazır Atomic Habits okuyuş yapmam. Şimdi tırışam. Bana nasıl olduk? Bu yogurtni şu zamanda hem boyabirni pişirmişe. Konuşma. Tek. Tağım biraz bu abını. Hemen hazır. Elimin çekçekleri var. Bu breakfast. Şimdi bitirgenler işlep. Kızık, şöyle tezgini. Bizde bir 2 ay bulur idi o. Bir günde hatırlıyorsunuz mu? Mında ayıbır idi. Tizi ölüş. Bana mında benim gereklileri. Benim yerden eşikleri.